Сәлам, бу Азатлык подкасты. Монда мин Эльвира Гарипова һәм минем белән бүген Лилия Исхакова. Лилия Исхакованы белмим ничек таныштырырга икән аны. Ул беренчедән җәмгыять белеме белгече, аспирант, полиглот һәм якын араларда аның беренче китабы чыгачак. Бану маҗаралары дип атала ул. Сәлам. Сәлам, Лилия. Сәлам. Хәзер без ана телләре көненә багышлап, шушы көнгә турылап, туган телне Татарстаннан читтә сакларга тырышу, башка телләрне өйрәнү. Мин монда Лилия синнән ниндидер киңәшләрдә көтәм. Мәктәп һәм гаилә, ягъни мәктәптә өйрәнергә кирәкме ул татар телен, яки гаиләдә өйрәнүдә җитәме? Менә шушы темаларга бераз сөйләшеп алырга булдык. Лилия, сез татар мөхитеннән читтә яшисез, әмма балаларыгыз, алай дип сорарга ярамыйдыр инде, әмма балаларыгыз татар телендә сөйләшә. Берсе. Әле кичкенә. Ну, сөйләшә башлады идек. Бу сезгә авырмы? Сез гаиләдә сөйләшәсезме? Бакчада сөйләшкән тел барыбер алгарак чыкмыймы? Мәсәлән, Россиядә рус теле алгарак чыга күп гаиләләрдә. Бик актуаль сорау. Димәк, минем кызым аңа 5 яшь. Һәм ул инглиз телле бакчага йөри. Без үзебез Прагада яшибез һәм монда инде чех теле урамда күбесенчә. Өйдә без татарча гына сөйләшәбез. Әлегрәк без теге беребез русча, беребез татарча сөйләшер дип уйлаган идек һәм хәзер без аңлыйбыз татар теле белән читенлекләр күбрәк. Чөнки Сара Казанга кайтып килгән арада да рус телен җыеп килә. Нинди шундый тылсымлы телсең ул. Белмим. Үзеннән үзе керә. Белмим ниндидер шундый тел инде. Ул аны теге мультиклар карап та җыеп ала. Көндәшлек күрсәтерлек мультиклар бар рус телендә. Хәтта бөтен дөнья буйлап йөри торган мультиклар бүген бар. Шул ук машина карамаган бер ил бармы бүген? Анда телевизор, интернет булмаган илләрдә генә юктыр ул. Яки шул ук фиксиләр, смешарики, күп инде алар. Теге яхшы мультфильмнар бар. Һәм татарчага тәрҗемә ителгәндә ул мультфильмнарны без аңа күрсәтергә тырышабыз. Ләкин барыбер алар бит шикләнгән. Бит алар. Теге гел бер гайберне карап утырырга риза түгел ул. Һәм идә сөйләшү белән бакчада сөйләшкән тел арасында бик зур аерма бар. Мәсәлән, без идә татарча гына сөйләшәбез, ләкин аңа бит көндә мәктәптәге кебек, бакчадагы кебек дөньяны танырга өйрәтмибез без ул телдә. Күпме генә теләсәм дә минем энергиям юк. Мин көндәшлек күрсәтә алмыйм ул телгә. Шуңа күрә менә шушы ситуациядә татарча китаплар килер иде. Чөнки бала белән китап уку, аның берничә ние бар. Мәсәлән, бу Бану маҗаралары китабы да ул балаларга үзләренә утырып укырга түгел беренче чиратта. Ул әти-әни белән бергә утырып, аның рәсемнәрен карап, әкрен генә сөйләшә, ничек булай икән, менә булай итсә ничек булыр иде икән дип шулай сөйләшә укый торган китап ул, әйме? Бу беренчесе, икенчесе китап ул телне байыта инде. Моны бөтен кеше белә. Чөнки синең архивыңа, архив дип мин инде нене атыйм, башмиянә, архивыңа син көндәлек тормышта кулланмый торган, ләкин әһәмиятле конструкциялар кереп утыра. Һәм кирәкле моментта сиңа аны төрле кисәкләрдән торган матур җөмләләр итеп архивың чыгарып бирә. Һәм шулай синең сөйләм телең камил, матур була. Бу китаплар әз булгачтын. Әйме, миңа, мәсәлән, Сарадан мин сорыйм, сез бүген нәрсәләр өйрәндегез дип, ул миңа сөйли. Миңа бөтенесен шуның татарчага тәрҗемә итәргә һәм әле теге менә моны исеңдә калдыр дип түгел, аны үзеннән үзе башына керә торган итеп, ниндидер шундый алымнар белән. Шулай иттегезмени? Яки анда ул сиңа инглизчә әйтте, менә шуның турында өйрәндек. Һәм мин аңа җавап итеп кайтарам. Соң ул менә булай түгелме соң? Ничек инде шулай дип, теге шулай аптырап, һәм ул менә бу нинди сүз дип, чөнки теге бер ара мин шулай сөйләшми торсам, ул уже инглиз теленә бөтенләйгә күчергә шундый теләге бар, чөнки җиңел бит. Җиңел. Теге дөньяны тану теле, ул тәрҗемә итеп утырырга кирәкми, татарча сөйләшергә уже әкрен генә аңа тырышлык кирәк.
Теге элек табигыйрәк иде, чөнки өйдә сөйләшкәннәр җитә иде. Бүген аңа ул гына җитми һәм аннары татар теле ул бит ничек дип әйтим, заманчалашып бетмәгән тел дип әйтим. Менә шулай, теге кайбер сүзләр анда тәрҗемә ителми. Мәсәлән, бер сүзне әйтәсең, бу бит русский кебек. Янда, бу бит инглиз теле кебек. Анда шулай әйтә. Теге сораулар килә башлады инде менә әкрен генә. Нишләп минем телне бер кеше дә белми? Менә бүген генә сөйләшеп бардык. Мәктәпкә барганда. Минем телне бер кеше дә белми. Нишләп? Нәрсә дип аңлатырга? Юк, алай түгел. Синең телне бик күп кеше белә, ләкин алар бөтенесе дә бер урында гына яшәми. Теге халыклар төрлечә яши, кемнәрдер оешып, бергә шундый зур ни булып яши. Безнең халык ул менә шулай җәелеп яши торган халык һәм әгәр дә син бер кая барсаң, шундый безнең халыкның җыела торган җиренә бу телдә сөйләшүче кешеләрне күрә аласың һәм теге төрле илләрдә дә алар яшиләр дип шулай аңлатырга тырышам инде. Туган телнең мөһимлеген балага ничек аңлатырга? Менә улым, менә кызым, бу синең туган телең, син аны белергә тиеш. Тукта, мин аны ни өчен белергә тиеш дип сорый бит әле ул бала. Юк, без туган тел концепциясын кертмәдек. Вообще ул белми аның нәрсә икәнен. Мин аны кирәк дип санамыйм. Туган телнең туган тел икәнен үсеп җиткән, җитлеккән кеше белергә тиеш. Бала кешегә ниндидер концепция биреп, нәрсәнеңдер кыйммәтен аңлатып утыру, это Син бу телне туган тел булганга өйрәнергә тиеш дип аңлатып барасың, Ул һәм аны чит илдә дә гомумән теге, һәр кеше үзенең туган телен просто mother tongue дип кенә әйтә үза, һәм теге менә туганда менә шушы тел белән үстем дигән шикелле. Теге тыныч кына карарга кирәк һәм миссияны билгеләп куйгансың икән, әмма шул миссияны әкрен генә алып барасың. Теге кычкырып утыруда, елап утыруда, нитүдә берсе дә хәл итми бу эшне. Монда фәкать тырышлык кына кирәк. Менә шул гына. Бу татар теле өчен генә хас әйбер түгел. Бу кеше телле халыкларның бөтенесе өчен хас әйбер. Һәм кызганыч ки, кайбер илләрдә кеше телләрне саклап калырга җиңелрәк булса, бездә бу әле теге алай кеше телләрнең антропологик яктан, мәдәни яктан, тарихи яктан никадәр әһәмиятле икәнен төбенә төшенеп, аңлау бераз җитеп бетми кебек. Бардыр ул, ләкин ул популярлашмаган һәм халык арасына таралмаган. Нинди генә фәнни ачыш ясалса да бит ул халык арасына таралып һәм теге киң әйләнешкә керсә генә үзгәреш барлыкка килә ала. Мәсәлән, шулык экология. Экологлар гомер буе анда, ничә ел буена әйтеп килделәр, менә хәзер генә уже менә яна башлагач кына, менә популярлаша башлагач кына бөтен кеше әкрен генә күчә башлады. Пластиктан күчәләр, анда күп тапкыр кулланыла торган капчыклар, подгузниклар мәсәлән, бөтенесен теге әкрен генә үзгәртеп утыралар. Менә шуның шикелле теге телне әгәр дә саклыйм дип үзеңә нитеп аласың икән, аны инде бу синең туган телең, син моны исеңдә тот дип кенә бер нәрсә дә булмаячак. Аннары инде үсәтешкәчтен анда туган тел концепциясын теләсәң кертергә була. Ул аны барыбер үзе аңлаячак. Чөнки бит инде бүгенге заманда бөтен кеше дә университетлар аша түгел, менә самообразование аша үзен ничек камилләштерергә тырыша, ничектер үзен табырга тырыша, аңларга тырыша, һәм теге ул менә этник бэкграундыңның кыйммәтен аңлау, үзеңнең нинди милләттән булсаң да самодостаточный, самоценный икәнеңне аңлау, ул килә. Аннары алар аны үзләр. Менә мин уйлап утырам, безнең өйдә, без үскәндә әти рөхсәт бирмәде русча сөйләшергә өйдә. Ой, мин шул хәтлек җилегемә үтеп керә иде бу. Анда күрсәтәсе килә бит инде, әниләр менә акцент белән сөйләшәләр, без акцентсыз сөйләшә алабыз, без менә мәктәпләрдә өйрәндек, смотрите, карагыз, без ничек менә шәп сөйләшәбез дип. Әти әйтте, урамга чыгасыз, әллә нинди телдә сөйләшегез, бу өйдә татарча гына сөйләшәчәк. Әгәр дә ул шул кагыйдәсен булмаса, куймаса, бәлки мин бүген булай итеп татарча сөйләшеп тә утыра алмас идем, минем әдәбиятка кызыксынуларым да булмас иде.
Син Казанда үскән. Әйе, мин Казанда үскән кеше, әйе, алар безне татар гимназиясына биргәннәр, анасы мин теге төрек лицейлары чыккач шунда укыдым. Но төрек лицейында, кстати, теге татар теле шундый прямо ни дип сөйлиләр инде, әмма мин укыган чакта ул үги бала сурәтендә, хәлендә шундый ниндидер бер фән иде инде, шунда теге 2-3 атнага керә торган татарча сөйләшү бер кешегә дә кирәк түгел иде ул, дип әйтик. Шуңа күрә теге төрек лицейын бетергән и сразу ой татарчасы бетән, шуңа күрә бар, бу алай түгел дөреслектә. Ул вакытта безнең бөтен кеше төрекчә сөйләшергә тели иде, инглизчә сөйләшергә тели иде һәм татар теле поскольку она иде, чөнки татар теле, кемгә кирәк кебек инде шундый. Менә ул практик рәвештә теге карау дип әйтим инде. Һәм хәзер бу әйбер Татарстанның бөтен мәктәпләрендә дә инде. Дип әйтергә була инде, чөнки татар теле 2-3 дәрес кенә атнасына керә. Азатлык радиосы, Татарча подкаст. Бу уңайдан танышым сөйләп утырган иде. Инде сизелә башлады ди чынлап та татар теленең әзәюе мәктәпләрдә, чөнки ул бер төркем укучы балалар белән очрашкан. Инде алар татар телен татарча беләләр, татарча сөйләшәләр, ләкин аларның теле этнәдән икән әтиянисе, этнәчә сөйләшә. Анда арчадан икән, апастан икән әтиянисе. Алар уже шулай сөйләшә. Кем эшкеш ди, кем ишекне эш, кем тәгәрмәш, кем көпшәк, кем нәрсә, кем бармаем. Һәм ул менә шушы теге гаиләдә өйрәнү дигән әйбернең менә шушы ягы да бар. Һәм бу безнең әдәби тел ничектер читтә калачак. Ул сөйләп җөриләр инде безнең җитәкчелек читләргә баралар да. Ох, Америка татарлары, сез бик әйбәт молодцы, татарча сөйләшәсез. Менә бит гаиләдә дә өйрәнеп була бит дип әйтәләр. Ох, фин татарлары, сез шундый шәп, менә сез татарча сөйләшәсез, ә безне Татарстанда сөйләшмиләр. Ягъни ул гаилә теле, гаиләләр кемдер этнәчә сөйләшә, кем актанышча сөйләшә һәм бу шулай ук телгә үз йогынтысын ясый. Шексез. Әмма син үзең күп телләр беләсең. Телләр бер-берсенә комачауламыймы? Ул аларны менә гомумән ничек бергә өйрәнергә кирәкме? Аларны ничектер башта берсен, аннары икенчесен. Менә синең үз тәҗрибәң ничек? Кирәк, ул кемгә кирәк? Өйрәнергә теләгән кешеләр. Өйрәнергә теләгән кешеләр турында сүз барса, беренче чиратта телне өйрәнүнең максатын үзеңә ачыклап куйырга кирәк дип саныйм мин. Әгәр дә ул тел сиңа матур әдәбият укыр өчен генә кирәк икән, әдәби телне өйрәнәсең, китапларны ачып, нитеп сиңа аның теге сөйләшү өлеше кирәк түгел уже. Әгәр дә син телне каядыр барып, анда сөйләшү өчен өйрәнәсең икән, сиңа матур авыр сүзлекле, авыр сөйләмле, шундый Hochdeutsch диләр инде алман, теге шундый высокий язык, югары тел кирәк түгел. Димәк, син ул пластны алып атасың да, һәм урамда сиңа менә нинди фразалар кирәк, аларны ничек итеп тәләффүзләштерергә, ничек аларны әйтергә кирәклеген үзеңә әйбәтләп өйрәнергә кирәк. Анда синең әдәби телең бер кешегә кирәк түгел, урамда ипи алганда, или кибеткә кереп нәрсәдер ниткәндә, или почтада кирәк аңлашырга, сөйләшергә. Һәм менә шушы максатларга карап телне өйрәнү минем төрлечә булды. Мәсәлән, инглиз телен һәм төрек телен безгә бирделәр университетта һәм мәктәптә. Һәм анда безгә нинди максат куйыладыр? Әдәби китапларны, авыр текстларны алып, тирәннән шундай аңлап, матур иттереп, чуть ли не лингвист инде. Мәсәлән, алман телен мин Төркиядә өйрәндем. Һәм алман телен миңа тормыш өчен өйрәнергә кирәк иде беренче чиратта, анда кантларны укып утырыр өчен түгел. Һәм беренче чиратта мин сөйләшергә өйрәндем менә ул телдә. Анда билет сатып алу, ниту, интернет кертү квартирага, шундый күбрәк тормыш өчен кирәк иде. Хәзер менә чех телен өйрәнәм. Монда инде әлбәттә беренче чиратта мин аны өйрәнә башлаганда ул миңа яшәү өчен генә кирәк иде. Урамда аңлашырга, аңларга, үзеңне включённый хис итәргә. Менә бу социологик термин уже. Инклюзия, эксклюзия. Менә мин эксклюзиядә яши алмый торган кеше мин. Мин җәмгыять кешесе, мин җәмгыятьсез яши алмыйм, шуңа күрә миңа үземне включённый хис итәргә кирәк, һәм шуңа күрә мин беренче чиратта моның өчен өйрәнә идем.
Ләкин включенностьның төрле дәрәҗәсе бар бит аның. Син үзеңне нәрсәгә включенный хис итәргә телисең? Гомумән җәмгыятькә окей. Аннары күпмедер вакыттан соң синең үзеңне ниндидер башка бер катламга включенный хис итәргә телисең. Мәсәлән, шул театрларга, спектакльләргә баргачтын нәрсәнедер аңлап, шундый мәдәниятне аңлый торган, шундый башка бер катламга үзеңне включенный хис итәргә телисең. Менә шуннан үзеңне максатыңнан карап, караштырасың. Анда гарәп телен өйрәнгәндә башта ул миңа шип-чиста дин өчен генә кирәк иде. Һәм мин аны шип-чиста дини күзлектән генә карап өйрәндем. Әлбәттә, мин аны сөйләшергә, аңлашырга дип өйрәнмәдем. Шуңа күрә ул минем өчен ниндидер шундый иске, язу өчен генә кирәкле, уку өчен генә кирәкле тел кебек иде. Ләкин менә Берлиндә яшәгәндә мин үземә, мин һәр вакытта да менә мөмкинлек булганда электив дәресләр алырга ярата идем. Просто үзем өчен. Аса Америкада укыганда йоганы алдым да мин, и всё, мин кирип киттем. Шулга миңа повезло, ни белән, укытучы белән, и хәзер менә миңа ничә яшь инде, менә 32 яшь, мин һаман шул йога белән яшим, и анда шул хәтлек күп проецировать итәргә була тормышка, бик күп әйберне. Ул шундый тирән фәлсәфә. Юк, мин табынмыйм да, ышанмыйм да теге ниләренә, аларның путларына, ләкин тормыш концепциясе һәм фәлсәфәсе ягыннан, тән ягыннан, тәнгә карау ягыннан бик күп анда хәзинәләр бар. Шуның шикелле гарәп телендә теге башта шулай ничектер ни дип өйрәндем дә, аннары аңлый башладым да, аха, бу алай гына түгел. И укытучы тагын миңа шундый нигә килде инде, менә укытучылардан, бөтен укытучыларга рәхмәт. Укытучылардан бик күп шундый кызык инсайтлар алдым мин. Һәм теге мин таң калып караган укытучылар бөтенесе феминистик дискурска ята торган шундый ни модельләр инде. Теге подсознательно эзләгән булган күрәсең. Менә шулай максатыңны билгелисең дә, әкрен генә барасың. Теге бернинди махсус менә тегеләй өйрәнергә кирәк, булай өйрәнергә кирәк дигән сүзем юк минем дөресен әйткәндә. Ул кешенең үзеннән тора, язасың киләме, интәсең киләме, Google Translate кулланмаска, башны эшләтергә. Менә безнең бәхеттә шунда булгандыр инде улаймы? Без үскәндә юк иде бит ул. Һәм башны эшләтергә кирәк иде. Менә 3нче көн генә әтиләр җыелышы булган идем. Шушы онлайн технологиялар һәм балалар турында біз сөйләштек. Укытучылар белән, ниләр белән менә күзәтәм дә ничә ел буена инде укытучы. Балалар уйларга теләмиләр. Менә бөтен нәрсәгә җавап айрым бер тема. Ачалар да, карыйлар, и всё на этом. Менә телне даже өйрәнүнең тормозит торган бер ни инде ул. Чөнки технологиялар күп. Һәм монда технологияны син ничек эксплуатировать итәсең инде. Ничек нитәсең? Google Translate кулланасың, или анда Lingua әллә нәрсә дигән программа кулланып, мәсәлән, трамвайда да яңа сүзләр өйрәнеп барасың. Һәм тел өйрәнү ул кәеф булырга тиеш. Вот, менә шунысын әйтергә уныттым. Аны яратып, шундый илһам белән рәхәтләнеп өйрәнелә. Аннары туган телне һәм бу очракта инде безнең татар теле өйрәтү балага тырышлык таләп итә дидек, әйме? Никтер урыс теле үзе керә. Хәзер инде чит илдә яшәсәң, башка чит тел үзе керә кебек балаларга. Татар телен тырышырга кирәк. Һәм кайчакта инде уйлыйсың, уф, ардым. Белмәсә инде. Чөнки аны белмәгәннән аның тормышында ниндидер үзенең кайбер ихтияҗлары канәгатьләндерергә зур зыян килмәячәк дип уйлыйсың. Һәм менә Казанда яшәүчеләр белән татар мәктәпләренә килгәндә шундый ук хәл, синең ишек алдында татар мәктәбе булмаска мөмкин. Һәм татар мәктәбенә бирү өчен татарлар каядыр Мәскәү, Идел буе районында яшәгән кешеләр Мәскәү районына бара. Һәм бу шулай ук башкалар белән чагыштырганда читен һәм бу ниндидер өстәмә мәшәкать кебек. Психологиядә бу аерым ни бар? Менә беләсезме? Гадәт, тел сөйләшү, ул тоже гадәт инде ул, әйме? Кайсыдыр телдә сөйләшү, ул синең гадәтең. Гадәт шул очракта гына киреп утыра, тамырланып, әгәр дә ул frictionless булса гына, каршы килү күп булса, ул юлдаймы, ул гадәт синең киреп утырмаячак. Чөнки кайсыдыр моментта ул менә җыела да һәм баш тартыруга табан итә. Шуңа күрә ниндидер гадәтне кертергә теләсәң, аны менә шул frictionын, аны авырлаштыра торган факторларны минимумга сводить итеп бетерергә кирәк. Шул чакта гына гадәт киреп утыра.
Хәзер бүгенге көндә без күрәбез, димәк, каршы килү моментларын, фрикшнны инде, трени ул менә физикада теге менә син агымга каршы яки агым белән бер юнәлештә барасың. Менә агымга каршы барганда синең теге ышкылу сине тормозит та бит. Менә шул психологиягә күчкән концепция ул. Һәм менә кызганыч ки бүгенге көндә теге менә шул каршы агымга каршы килүнең менә шул ышкылуны күбәйтә торган, тагы да менә синең тизлегеңне әзәйтә торган шундый факторлар күбәя. Менә шушы күзлектән карасаң инде бөтен кешенең дип җәмгыятьнең төп бурычы булыр иде менә ул каршы килүне азайту. Мәсәлән, шул фин татарларында якшәмбе мәктәбе. Илтә куйды все. Уйлап утырасы юк. Китап чыгарга теләр, хоп, чыгардылар, куйдылар, все. Лагерь кирәк, хоп, ясадылар, куйдылар, все. Укытучысын алдылар. Алар барыбер институтлаштыралар ул телне. Алар өйрәнмиләр аны. Шул. Менә алар ул тренинны азайталар. Безнең булай да үзебезнең тормышта бит инде ниләребез күп. Мәшәкать, эш, бөтен нәрсәне алып барырга кирәк. Һәм моның өстенә лә сиңа шундый зур йөк йөкләнә, әйме? Ул сүзләрне уйларга кирәк, ул конструкцияларны уйларга кирәк, аларны бөтенсен әйтеп бетерергә кирәк. Әле сиңа көн дәвамында берничә тел кулланырга туры килсә, әле аны тиз генә бөтенесе акылга да килеп бетми. Һәм менә теге синең соравыңа кире кайта инде, бусы тагын телләр буталамы? Буталалар кайчакта буталалар. Ләкин еллар дәвамында менә мин күзәтәм, тагын ниндидер үзеңә максат куясың бит. Максат куелды телләрне бутамаска. Баш мие ул шуһатлык гүзәл изобретение. Аңа программа бирәсең, ул үзе уйлый анда ничек аны осуществить. Кайсыдыр моментта миннән сорый башлады. Мин үзем дә игътибар итә башладым. Миңа менә бу ошамый, менә бу булганчык ошамый. Аны ничектер үзгәртергә кирәк. Хәтта кайчакта иде дә шундый тавыш кубайды безнең. Ни аның белән ул телдә сөйләшәсең, ни аны кушмыйсың, нитмисең. Без арып кайтабыз бит кич белән. Бөтенбез дә арып кайтабыз. Һәм кайсыдыр моментта мин аңладым, теге монда уже психологик сәламәтлек ягыннан дәшми калу әйбәтрәк, һәм башка яктан нитергә кирәк. Теге ул метод белән өйрәнеп булмый. Фәкать аңлаеш, кызыксындыру, яраттыру, кайф ясау ул телдән менә шулай гына. Ал әйтсәң, нормально. Менә шушы саф татарча нормально сүзе белән бүгенге сөйләшүне тәмамлыйбыз. Бу Азатлык подкасты иде. Без бүген туган телләр, татар теле, башка телләрне өйрәнү турында сөйләштек. Сау булыгыз. Сау булыгыз.